Ризаттин Фәхретдин рухани галим. 19 гасыр урталарында татар халкының иҗтимагый мәдәни тормышында җитди үзгәрешләр башлана. Күбрәк дини реформалаштыру, аны чорга, заманга яраклаштыру мәсьәләсе көчле бәхәсләр уята. Мәдәни тормышта исә китап басу, мәдрәсәләрдә укыту, ысулын үзгәртү, дөньяви фәннәр өйрәтү, чит телләр, аерым алганда урыс телен өйрәнү һәм башка үзгәрешләр көн тәртибенә килеп баса. Мәгърифәтчеләр эшчәнлеге киңәя барып, яшәешнең яңадан-яңа катламнарына үтеп керә, бурыч максатлар үзгәртүгә бәйле рәвештә аны яңа баскычы, җәдитчелек хәрәкәте барлыкка килә. Әлеге хәрәкәт бер яктан дини реформалык, икенче яктан китап басуын, гәзит чыгару, милли телне камилләштерү, укыту системасын үзгәртү, күз алдында тоткан мәдәни эшчәнлекне, өченче яктан сәяси партияләр төзү аша реформа юлы белән дәүләт күләмендә милли мәнфәгатьләрне яклауны күздә тоткан сәяси мәсьәләләрне туплый. Иҗтимагый тормыштагы әле үзгәрешләр бер яктан татар мәдәниятенә көчле йогынты ясый һәм икенче яктан мәгърифәтчелек идеяләрен тарату, халыкка җиткерү бурычы куела. Шушы чорда танылган фикер иясе, дин галиме, җәмәгать эшлеклесе, тарихчы, журналист, педагог һәм әдип, гомумән энциклопедик характердагы эшчәнлек алып барган Ризаттин Фәхретдин татар халкы тарихы, дин, фәлсәфә, әдәбият, халык авыз иҗаты, педагогика һәм башка мәсьәләләргә караган тармак юнәлешләрдә яңа сүз әйтә, җитди башлангычларга нигез сала. Мәдрәсә белемен алган, ислам тәгълиматын тирәнтен үзләштергән, дини нәзарәтендә мөһим вазифа башкарган Ризаттин Фәхретдин дөнья тормышы өчен дин һәм дөнья гыйлемнәрендә белү тиешле дигән фикер әйтә. Ул заман үзгәрешләрен ачык тоемлап, киләчәкне дөрес күз алучы кеше буларак, милләт язмышы дөнья цивилизация үсеше белән бәйләп карый. Динебез белән бәйле кыйммәтләргә ныклап тайыну белән бергә урыс һәм Ауропа канашлары өйрәнү үзгәрешләрне яклый. Шуңа бәйле авторның дини этик фәлсәфи карашларын чагылдырган мәсьәләләрнең иң мөһимнәрен ислам диненә караш, аның асылын аңлату белән бәйле дини фәлсәфи фикерләр куела. Галим Миркасим Госманов Риза Кази Фәхретдин эшчәнлегенең кайсын ягына, нинди генә өлешенә кагылсаң да, киң колачлы эрудициягә нигезләнгән, мәгәр үзара мөстәкыйль булган махсус белемнәр, ориентиристик һәм дини фәлсәфи гыйлемнәр кирәклеге күренә ди. Шушы мөнәсәбәттә рәвештә инде тикшерүләр шактый булуына карамастан, Ризаттин Фәхретдин мирасын өйрәнү мөһим ди. Ризаттин Фәхретдин 1891 елда дини нәзарәтендә казыйлык вазифасын башкарган чорда ул нәзарәт архивында бик күп чанакларны өйрәнә. Соңрак ул казыйлыктан азат итүне сорый, ләкин озакта үтми 1910 елда май айында Мәскәүдә уздырылган бөтен дөнья мөселманнар курултаенда яңадан дөнья нәзарәтендә аны казый итеп сайлыйлар. Ул 1918 елда Оренбургтан Уфа шәһәренә күчә. Бераз казый булып эшләгәч, мөфти вазифасын башкаручы итеп 1922 елда аны мөфти итеп билгеләр. 1926 елда Ризаттин Фәхретдин Мәккәдә уздырылган мөселманнарның бөтен дөнья курултаенда катнаша. Саф гарәп телендә курултайга рәислек итеп, аның эшен җитәкли. Үзенең биредә ясаган чыгышы сәбәпле һәм курултай эшен бик белеп барганлыктан, аның дәрәҗәсе бөтен дөнья мөселманнары алдында үсә. Исламият белгече буларак аны даны бөтен дөньяга тарала. Анда алдагы чыгыш ясаучыларда безнең Ризаттин Фәхретдин хезмәтләрен әйтеп киттеләр. Мин үземнең чыгышымда күбрәк Җавамил кәлим шәрхе, хадисләр җыентыгына тукталып китәсем килә. Бу китап Җавамил кәлим шәрхе китабы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең төрле мәсьәләләргә багышланган 344 хадисенә галим тарафыннан гаять зур һәм киң итеп бирелгән аңлатма шәрехләрдән тора. Китапта җәмгыятькә мөнәсәбәтле шактый гына дин һәм иҗтимагый фикерләр тупланган. Җавамил кәлим ягъни инде сайлама хадисләр җыентыгы. Чиратта хадис гыйлеменә багышланган дини теологик хезмәт булса да, ул 20-нче гасыр башында татар дини һәм иҗтимагый фәлсәфи фикернең әһәмиятле бер чыганагы да булып тора. Менә безнең инде җәмгыятьтә киң таралган садаха тарату мәсьәләсендә төрле карашлар, төрле фикерләр бар. Матбугатта да бу темага күп фикерләр языла. Шушы сайлана хадисләр җыентыгында 200-нче хадисне китереп китәсем килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең байлыгы булган һәм әгъзалары сәламәт булып кәсеп кылырга кешеләр җиткән кешеләр өчен садаха сорау хәләл түгел ди. Моны ничек аңлатасың, Ризаттин Фәхретдин? Сорау тел белән сорауга хас түгел, хәл тел белән сорау да хәләл түгел. Садака кабул итү зарурат һәм ихтияҗ нисәбеннән генә дөрес булып, зарурат беткәннән соң аны кабул итү әдәп әхлак каршында тыелган.
Садакалары тәртипсез булган кавемнәр бай һәм мәдәният кәсеп итә алмыйлар. Байлык белән мәдәният булмаган җирдә гыйлем үсми, дәвам итә алмый. Гыйлем һәм мәдәният булмаса, дин яшәми. Шәригатебез садака хакында бик яхшы тәртипләр төзеп калдырган ва садака белән гомуми милләт файдасы өчен бик кулай ишекләр ачкан инде. Ул бик аяныч итеп әйтә, ислам дөньясы, мөселманнар бу турыда җиңел карадылар ди. Бу шулай инде моннан 100 ел әйтелгән фикер булса да, бу һаман шулай дәвам итеп тора ди. Без инде бүгенге көндә шушы фикерне Ризатдин Фәхретдиннең ассызлыклап әйткән сүзен бу һаман безнең көндә шулай дәвам итеп торганын күрәбез. Кызганычка каршы гыйлем җитмәү сәбәпле һәм шулай ук хадис гыйлемен белмәү сәбәпле, Коръән тәфсирен аңламау сәбәпле безнең гади халык садака өлешенә алыш биреш итеп, мин сиңа, син миңа дигән шундый Коръән мәсьәләләрендә кызганычка каршы моны даими күрергә туры килә. Менә шушы садакалар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәткәнчә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә кушканча дәвамлы була торган җирләргә, мохтаҗларга, аның кушылган җирләренә генә биреп, мәчетләр файдасына бирелсә, һәм шулай ук менә гыйлем артуга сәбәпче булган мәдрәсәләрдә безнең яшь хәзрәтебезләребез, менә бүгенге чыгыш ясаган хәзрәтләребез арасында да хезмәт хакы булмау сәбәпле авыл җирләрендә бигрәк тә инде чарасыздан бичара дигән кебек инде өлкән яшьтәге бабайлар гына мәчет эшләрен алып баралар. Менә шушы садакалар тәртипле, тиешле җирләргә мәчет файдаларını тапшырсалар, имамнарны карау, аларга хезмәт хакын бирүгә тотылсалар, безнең динебез тагын да алгарак китәргә, чөнки менә шу гыйлемне хәзрәтләребез үзләре артыннан, үзләренең гыйлемнәре белән, үзләренең әхлаклары белән безнең халкыбызны ислам диненә якын итәргә бер сәбәпче булырлар иде. Менә шулай акча бәрабәренә Коръән чыгу турында да Ризатдин Фәхретдин аңлатмасын китереп китәсем килә. Акча бәрабәренә дигәч тә Коръән уку яки Коръән чыгу өчен мәгълүм суммага килешү ва нотариус яки волоска барып язышу дигән сүз түгел. Бәлки Коръән укучыга, бәс чыгучыга кеше үзе эченнән генә шул хезмәт буш булмаслыгын белсә, шушы уку акча бәрабәренә була дип аңлата ул. Акча нияте белән Коръән уку һәм Коръән уку нияте белән акча бирү Расулуллаһ һәм аның сахабалары заманында булган юк һәм моңа хаҗәттә булган юк иде ди. Коръән инде аңлатып китә. Хәзер инде безнең хәзерге заманда күп мөселманнар инде мәдрәсә бетермәсә дә Ихлас һәм Фатиха сүрәләрен беләләр. Шушы сүрәләрне укып, үзләре дуа кылсалар хәерлерәк булыр иде дип аңлата инде. Менә шу Ризатдин Фәхретдин әйткән сүзләр бүгенге көндә дә актуаль һәм шушы Пәйгамбәребезнең сайланма Ризатдин Фәхретдин сайланма хәдисләр җыентыгындагы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисен әйтәсе килә. Тагын бер кат исегезгә төшерергә, сезнең иң хәерлегез Коръәнне өйрәнгән һәм башкаларга да өйрәткәннәрегез ди. Ризатдин Фәхретдин турында бик күп галимнәр уңай фикерләр әйткәннәр. Кайберләрен сезгә әйтеп китим. Шәрих һәм Исламият белгече Равил Үтәбәй Кәрими әйткәнчә, Ризатдин Фәхретдин Җавамил Кәлим шәрхе һичшиксез кыйммәтле хезмәттер. Ул һичшиксез укучының мәгълүмат даирәсен арттыра, киңәйтә. Тарихи хәтеребез, милли ва сияси аңыбыз ниндидер дәрәҗәдә зәгыйфләнгән бер дәвердә мөкатдәс хәдисләребезне аңлап уку, тормыш уңайсызлыкларыннан котылырга, бик күңелләргә шатлык китергә, бозык нәфис теләкләрен читкә куярга, рухларны яхшы тәрбияләргә, иң мөһиме сабырлык, тыйнаклык, үз-үзеңә тәнкыйди караш, бер-береңне ихтирам итү мәктәбе булырга ярдәм итә ди. Ризатдин Фәхретдин хезмәтен өйрәнгән галим Әнвәр Хәйри дә Ризатдин Фәхретдиннең чын мәгънәсендә бик галим булуы, аның теләсә нинди дини мәсьәләләргә калган хезмәтләрендә язылган бөтен мәгълүматында бутамыйча бер фәнни система сайлап эшләвендә күренә ди. Шулай ук менә соңгы елларда инде ул вафат галим педагог Билказиханов Ризатдин Фәхретдин хезмәтләре буенча балалар бакчаларында, мәктәпләрдә дини тәрбияләр, әхлак тәрбияләре киткән китаплар чыгарды. Ул педагог галим бик күп тырышлык кертте үз өлкәсендә, балалар бакчаларында, кайбер мәктәпләрдә шу тәрбия эшләре Ризатдин Фәхретдин хезмәтләре буенча алып барды. Ләкин кызганычка каршы без күрәбез инде бу инде әле соңгы вакытларда тукталып калган кебек тоела.
Менә Шөгил Казиханов алим педагог буларак Ризат Фәхретдин хезмәтләрен бәйләп булай ди. Ризат Фәхретдин дин тарихын бөтен нечкәлекләре белән өйрәнгән галим буларак, аның кануннарына җаны тәне белән ышанган һәм меңәрләнгән шәхесләрнең тормышына диннең бары уңай тәэсир ясаган өйрәтеп, шул бай тәҗрибәне милләткә җиткерүне максат итеп куйган. Аның хезмәтләре балалар бакчаларыннан алып, югары уку йортларына кадәр шәхес тәрбияләүнең бер бөтен фәнни институт әзерләгән тәрбия программасының төп бүлекләрен эченә ала ди. Инде безнең соңгы елларда менә мәчет кибетләрендә дә һәм татар китаплар сатылган кибетләрдә дә мөрәҗәгать итеп сорап караганым бар. Ризат Фәхретдиннең шу сайланма хәдисләр җыентыгын алып булмый. Менә шу китапны яңадан бастырып, киң халыкка таратырга иде. Анда шу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисләре бөтен тормышка яраклаштырып, киңәйтеп аңлатылган. Халык аны укып чыкса, нәрсә булса да бар гыйлем алырга бик олы бер сәбәп булыр иде. Шу китапны менә бу елгы елда без инде татар галимнәренең хезмәтләрен өйрәнгән елда шу сәбәпчеләре булсагыз иде, кемнәрдер ишеткән шу Ризат Фәхретдин сайланма хәдисләр җыентыгын бастырып чыгарырга. Тагын шунда әйтәсем килә, инде әйтеп үтелде Әхмәт Хади Максуди мөгаллим әүвәл китабы турында мөгаллим Сәнине, менә Аллаһның рәхмәте булсын, аны кемнәрдер шулай яңартып, матур иттереп, төсле итеп чыгардылар. Аллаһ Тәгалә алардан риза булсын. Без балаларны мәчеттә мөгаллим әүвәл китабыннан укытабыз, ләкин кызганычка каршы ул хәрефләрдә танылмаган иске басмада гына. Менә шундый тагын бер тәкъдим мөгаллим әүвәл китабында шулай мөгаллим Сәнин чыгарган кебек төсле итеп чыгарып, шушы китап буенча без балаларны иске имлага өйрәтсәк иде, чөнки архивларда Ризат Фәхретдин һәм үзебезнең бик күп татар галимнәренең дә өйрәнмәгән хезмәтләре күп. Алар барысы да 1000 еллык тарихыбыз булган гарәп басмасында иске имла белән язылган. Аларны бүгенге көндә яшь буынга өйрәтеп, алар архивларда утырып шуны аңларлык дәрәҗәдә шәкертләребез булсын әйтәсе килә.